Нинди шәпәй бір ул каникуллар. Барыбызға да таныш булган Бонифаций каникуллары мультфильмының гыйбарәсе безнең мәктәп укучыларының бәйрәмгә тиң вакыт атмосферасына чумдыра. Бу кыска гына яллар безнең белем дөньясына башка күзлектән карау мөмкинлеге бирә. Исәнмесез, бүгенге тапшыруыбызда. Бассейнда дәрес, атнага 3 физкультура дәресе балаларны гиподинамиядан ничек коткара? Парашюттан сикерүче гаилә янына чәчәк бәйләмнәре белән кадетлар килгән нинди ният белән? Каникулларны мәктәптә уздыру балалар укытучылар күзәтү астында ничек ял итә? Каникулларда булуга карамастан мәктәпләрдә кеше күп. Балалар төрле түгәрәкләргә, шул исәптән спорт түгәрәкләренә йөри. Татарстанда спорт объектлары тиешле инфраструктуралы яңа мәктәпләр саны балаларны спорт секцияләренә җәлеп итәргә мөмкинлек бирә. Россия мәктәпләрендә инде берничә ел элек 3нче өстәмә физкультура дәресе кертелде. Бу юкка гына түгел, башлангыч мәктәптә һәр 3нче укучының хәрәкәт активлыгы бик аз икән. Өлкән сыйныф укучылары арасында бу статистика тагын да начаррак. Балаларның 80% аз хәрәкәтле тормыш рәвеше алып бара. 3нче дәрес кертелү белән вазгыять үзгәрде. Өстәвенә мөмкинлек булган мәктәпләрдә йөзү дәресләре өстәлде. Физик сәламәтлекне ныгытудан тыш балалар йөзәргә дә өйрәнә. Балалар спорты темасы әлеге проектны җитәкли торган федераль чиновникларның фикер алышында да төп тема булды. Физкультура дәресләрен нинди үзгәрешләр көтәчәк? Киләсе репортажыбызда. Мен 18 елда ачылган 183 гимназия укучылары иң заманча мәктәпләрнең берсендә укый. Гимназия кунаклар кабул итә. Биредә балалар спорты федераль проектының иҗтимагый советы утырышы үтте. Утырыш башланыр алдыннан делегацияга гимназия буенча экскурсия уздырдылар. Кунаклар мәктәпнең җиһазландырылышын югары бәяләде. Гимназиянең хәтта үз телевидениесе бар. Элек физкультура дәресе дигәч, кыш көне чаңгы, язын көзен волейбол, баскетбол күз алдына килә иде. Замана үзгәрде. Хәзер балалар физкультурада гимнастика белән дә шөгыльләнә, бассейнда да yüзәләр. Гимназиядә 2 бассейн бар. Биредә физик мөмкинлекләре шикле балалар да yüзә ала. Физкультурага 3 дәрес каралган. 2 дәрес спортзалда, берсе бассейнда үтә. Кече бассейнда 1-4 сыйныф укучылары шөгыльләнә, 5-11 сыйныф укучылары зур бассейнда yüзәләр. Yüzү утырышның төп темасы булды. Утырышта балаларны всеобуч по плаванию программа нигезендә yüзү буенча укытуның барышы һәм арадаш нәтиҗәләре турында фикер алыштылар. Проект Татарстан Республикасында 2016 елдан бирле Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча тормышка ашырыла. Төп максат укучыларны yüзү буенча нигез күнекмәләргә өйрәтү. Позвольте начать сегодняшнее заседание нашего совета, открытое заседание общественного совета проекта «Детский спорт». Утырышта бөтен Россия Yüzү Федерациясе президенты Олимпия чемпионы Владимир Сальников катнашты. Ни өчен yüзүгә өстенлек бирелүен аңлатырга кирәк түгелдер. Чөнки yüзү рәхәт кенә түгел, озын гомер һәм сәламәтлек тә. Татарстанда төзелгән бассейннарның саны елдан-ел арта баруына мин бик шат. Мәктәпләрдә бассейннар барлыкка килүе куанычлы. Әлбәттә, бу гимназия үрнәк булып хезмәт итә ала. Балалар спорты проекты координаторы Ольга Павлова бүгенге көндә программа 9нчы план буенча үтәлә ди. Татарстан президенты үзенең еллык юлланмасында безгә юнәлеш бирде. Бу елдан башлап барлык спорт федерациялары мәктәпләргә кергә тиеш. Үз методикалары, тренерлары, спорт инвентарьлары белән, иң мөһиме финанслау белән. Бу мәктәп спортын лаеклы дәрәҗәгә күтәрергә, ә безнең балаларыбызга сәламәт булырга ярдәм итте. Статистикага карасак, республикада даими рәвештә спорт белән 1,7 миллион якын кеше шөгыльләнә. Бу җитди саннар. Һәм Татарстан инфраструктурасы бу санны күпкә арттырырга мөмкинлек бирә. Һәм мондый проектлар әлеге максатны тормышка ашырырга ярдәм итә. Каникулларда Казанның Кузнецов исемендәге кадет-интернат мәктәбе каршында эшләп килүче яшь десантник клубына йөрүче укучылар ветераны Владимир Иванычевны юбилее белән котлап кайттылар. Бер карасаң гади чара кебек ветераны туган көне белән котлау, әмма әлеге шәхес кадетларга чын үрнәк. Владимир һәм аның тормыш иптәше Әлфия Иванычева чын һава каһарманнары. Үзләренең 80 яшендә алар әле дә биеклекне яуларга әзер. Һава аларны ничек илһамландыра һәм балаларын алар нинди булырга өйрәткән? Әлеге гаилә турында алдагы сюжетыбызда.
Хәрби сәлам бирелде, полковниктан ризалык алынды. Кадетлар юлга Яшел Үзән районының Сафоново авылына кузгала. Легендар ветеран 4000 тапкыр парашютта сикергән десантчы Владимир Ивановичев шушында яши. Здравствуйте, товарищи парашютисты! Желаем, товарищ полковник! Курсантского. Отлично. Никаких. Ну ничего, смелости наберемся, да? Будем десантниками? Обязательно. Владимир Ивановичевның зур юбилейы, аңа 80 яшь. Казан кадет мәктәбенең яшь десантчы клубына йөрүчеләр котлау сүзләрен җиткерде. Парашют спортын сөючеләргә багышланган китап бүләк итте. Бу фотода без Минзәлә аэродромында. Чираттагы тапкыр парашютта сикерде. Безнең белән имам да сикерде. Чечня һәм Сириядә хезмәт иткән атакайда. Владимир Ивановичев парашют белән 16 яшендә таныша. Бик экстремаль төстә. Взяла меня пацаном, 16 лет выбросила с самолета. Мине 16 яшьлек малайны инструктор тотты да самолеттан ыргытты. Ул вакытта фанер самолетлар иде әле. Барысы да шул сикерүдән башланды. 40 елга якын гомере һава десантына һәм инструкторлык хезмәтенә багышланган. Владимир Ивановичев Африка хәрбиләрен дә парашютта сикерергә өйрәтә. 2 ел Конгода хезмәт иткән. И вот я был в группе в составе военных. Мин Конгода хәрби белгечләр составы төркемендә булдым. Африка хәрбиләрен парашюттан сикерергә өйрәттем. Аларны парашют белән самолеттан тотып ыргыта идем. Башка эшләрне дә башкардым. Һәм истәлеккә дип аннан әлеге сөңгене алып кайттым. Ул тимер агачтан эшләнгән. Из железного дерева оно сделано. Соңгы тапкыр 60-тан узгач сикергән. Төньяк полиста эшләүчеләргә азык-төлек китерергә булышкан. Парашют ләззәте әле дә ветеранның төшенә керә. Скорость 50 метров в секунду. Тизлек секундына 50 метр. Җил бөтен җирне дерселтә. Хәтта яңакларны да. Һавада бер-берен белән тотынышып кытлау сүзләре әйтәсең дә, таралашасың. Бу рәхәтлектән башка инде яшәү мөмкин түгел. Ветеранның хатынына да парашют җене кагылган. Әлфия Ивановичева 700 тапкыр сикергән. Сам полет в небе – это неописуемо. Күктәге халәтне сүзләр белән генә аңлату мөмкин түгел. Бу бөтен куркуларыңны җиңү, бу бәхет. Күктәге рәхәтлектән онытылып китеп, гомерен куркыныч астына куйган чаклары да була Әлфия апаның. Я так раскинула руки. Уларымны җәеп ишеп төшәм. Кояш, зәңгәр күк, кошлар сайрый. Аска карасам, мин төшәсе урынга кешеләр йөгереп килә. Пыжраны тартырга онытканмын икән, шунда ук тартып җибәрдем. Әлфия апа да быел 80 яшьлеген билгеләп үткән. Әлеге гаиләне зур юбилейлары белән котларга күршеләре дә керде. Легендар десантчы Павел Клетнев та килде. Ивановичевларның 4 улы да хәрби юлдан киткән. Алар да кичкенәдән үк парашют белән дус. Көчле рухлы ир-егетләр тәрбияләп үстергән әлеге бар яшь десантчыларга да ихтыяр ныклыгы теләде. Спасибо, что вы к нам. Безгә килүегезгә, котлавыгызга рәхмәт. Мин сезгә чын десантник булуыгызны телим. Десант училищесына укырга керүегезне телим. Бездә әйтелгәнчә, зәңгәр күкләр һәм йомшак төшүләр сезгә. Сезнең өстә һәрвакыт ак парашютлар ачылсын. А я хочу, ребята, тоже вас поблагодарить. Егетләр, мин дә сезгә рәхмәт әйтергә телим. Һәм сезнең кадет булу теләгегезне хуплыйсым килә. Бу сезнең кыюлыгыгызны, ихтыяр көчегезне һәм күнекмәләрегезне камилләштерү. Сез тормышка әзер булачаксыз. Хәрби тормыш юлын сайламасагыз да. Кыскасы, бары тик алга һәм алга. Я тоже хочу прыгнуть 4000 раз. Минем дә 4000 тапкыр парашютта сикерәсем килә. Шундый теләгем бар. 4000 тапкыр сикерәсем килә инде, но белмим ничектер. Очрашу ветераннар йөрәгенә якын җыр белән тәмамланды. Своим заманчивым цветом. Көзгө каникуллар, уеннар, күңел ачу, балаларның иркенләп аралашу вакыты. Укучылар бу кыска вакыт аралыгын файдалы һәм өлкәннәр күзәтү астында үткәрсен өчен мәктәп яны лагерьлары оештырыла. Шулай итеп, бала вакытында ашый, кызыклы эшләр белән мәшгуль, кичләрен һәм ял көннәрендә исә ул өйдә вакытын гаилә белән уздыра. Мәктәп яны лагере тагын бер бик мөһим миссия башкара: балаларны сәламәтләндерү һәм тәрбияләү. Мәктәбебез данлы
Арчаның 6 номерлы мәктәбе 3 елын гына эшли әле. Мәктәп федераль проект кысаларында Татарстан президенты катнашында ачылган. 500 балага исәпләнгән мәктәптә бүгенге көндә 635 бала белем ала. Мәктәп заманча таләпләренә ярашлы рәвештә тулысынча җиһазландырылган. Биредә физик мөмкинлекләре чикле балалар да укый. Алар өчен лифт җайлаштырылган. Безнең инде мәктәбебез инде зур урыннарга ия инде, төрле конкурсларда, ярышларда, олимпиадада урыннарыбыз бик күп. Быелгы елны да менә безнең хәзер инде районный олимпиадалар башлана. Монда да инде без Алла бирсә сынатмабыз дип ышандырып каласым килә. Мәктәпкә инде келүче балалар бик күп. Быелгы уку елында инде безнең 1 класска 86 укучы кирде. Каникуллар иртәнге 8, ә балалар инде мәктәптә. Көзге каникулларда башлангыч сыйныфлар өчен мәктәп базасында Акчарлак лагере үз эшен башлады. Каникуллар вакытында балалар ел дәврендә җыелган органлыктан арыналар, сәламәтлекләре, көчләрен арттыралар, иҗат белән шөгыльләнәләр. Ялда буш вакытларын файдалы итеп үткәрү өчен мәктәп лагере иң яхшы урын. Лагерьга барлыгы 75 бала йөри. Һәр төркемнең үз исеме, девизы бар. 7 көнлек лагерьнең һәр көненең үз тематикасы. Бүген исә лагерьга юхиди хезмәткәре килгән. Ул балаларга юлда йөрү кагыйдәләрен искә төшереп китте. Соңыннан балалар күңелле стартлар оештырдылар. Лагерь эшчәнлеге төрле оешмалар белән хезмәттәшлек ярдәмендә оештырыла. Мәктәп, музейлар, китапханәләр, юхиди, МЧС хезмәткәрләре белән тыгыз элемтәдә тора. Акчарлак лагере начальнигы Филсина Гизатуллина балалар лагерьга бик теләп йөри, чөнки биредә аларның сәләтләре ачыла. Әлбәттә, безнең төп максат балаларга күбрәк татар телендә аралашу мөмкинлеге тудыру. Һәм икенчесе инде балалар шушылай аралашып, тагы да үзләренең сәләтләрен ачарга мөмкинлекләр булсын өчен барын да эшләргә тырышабыз. Һәр отрядта 2 әйдәман. Алар балалар белән көн дәвамында укудан кала кызыклы уеннар, ярышлар оештыралар, конкурсларда катнашу өчен рәсемнәр ясыйлар. Балаларга гел хәрәкәт кирәк, шуңа күрә сау һавага йөгерергә, футбол уйнарга чыгалар. Урамнан соң балаларның аппетитлары ачылып керә, алар тизрәк ашханәгә йөгерәләр. Лагерьда балаларны 3 тапкыр ашаталар. Лагерьда укыту, дәресләр уен формасында үткәрелә. Әйдәманнар балаларга татар халык әкиятләрен укыйлар, милли киемнәр турында сөйлиләр. Азат Махмутов каникулны өйдә үткәрәсем килмәде, шуңа күрә мәктәп лагерына килдем ди. Аңа лагерьда бик ошый. Без анда төрле уеннар, биюләр, җырлар өйрәнәбез. Китапханәгә йөрибез, укыйбыз. Буш вакытымны файдалы итеп үткәрергә теләдем. Лагерьда шулай ук иҗатка зур әһәмият бирелә. Рәсем ясау балаларның сәнгать сәләтләрен үстерүдә зур ягынты ясый ди педагоглар. Рәсем аша балалар күрү хәтерен ныгыталар, әйләнә-тирә дөньяның төсләрен һәм формаларын аерырга өйрәнәләр. Мәктәп укучыларының көзге чорда лагерьда ял итүләре аларның сәламәтлеген ныгытуга, балаларның физик көчләрен арттыруга юнәлтелгән. Ә иң мөһиме, балалар каникул вакытында үз вакытларын бушка сарыф итмичә яңа белемнәр алалар. Ура! Бездә каникуллар! Бу мәктәп укучылары өчен генә түгел, аларның әти-әниләре һәм укытучылар өчен дә шатлыклы хәбәрдер мөгаен. Каникулларыгыз файдалы үткәндер дип ышанып калабыз. Сезгә яңа чиректә уңышлар теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.